Сен мажарламысың, значит, дәріс түгел еме? Bütün fantaziyini qo'shib, 50 narsalar o'ylab chiqarib сөйлейбіз балаларға, еме? Yorganına qarab ayağını süzdü. Dürüst, tez arada Betserin Abdulina 1 bal aldı özüne. Çünkü, так, неше gəlі сұрау? Yok, интересно bunu deyemedim ben birinci toplumda. Ne bit Ozat Abitov'ның intellekt yağınınday күчлü, еме? Toy көрмәде киген кызам, көнләшеп ләүләрләр. Senden nasıl olay? Еме? Жук. Жук. Жук бар да. Аха. Һәм Алар ипотекага квартира алалар. siz beni oğaç dilde betmegіз, еме? Biz özümüz söyleştik. Barınızға da сәлем. Siz Min Bilem isimli intellektual şou qarısız. Hem onun alıb barışısı Min Gülnaz Asayeva bulam. Бүгінгі qonaqlar eskitkiş talantlılar, benim ijadtaş dostlarım. İlnazar. Hayırlı iş. Tatarstanның от qazanğan artisti Gülsirin Abdulina. Hem şulayıq Tatarstanның от qazanğan artisti Azat Abitov. Barınızға da tağ bir tapqır sələm, nişik kelib jittiniz, nişik halləriniz, nişik keyifləriniz, gümumən nindi planlar bilen yanıp yaşaysınız, söyle güzel Ezrek. Биге бет килеп җиттек, Аллага шөкер. Provkalarda var idi. Ezrek probkalar eyes. Tatarstanның от qazanğan artisti bulu nişigrek ol, söylep jiberiniz әле. Birinçiden biz sizni qutluyuz. Рахмет. Kerakli bülek bulsun, sizin turmuşunuzda bari tek yaxşı gına emosiyalar ketire turgan bülek bulsun bu. Amin. Edəgiz tağın bir tapqır qutluyuq әле. Зор рахмет. Нишек рахат инде? Рахат, әлеге менә инде күпме вакыт узды, әлеге аңлап та бетермәйбез буга инде, име? Әлегә бары бер ниндидер эйфориядыр. Сәхнәгә чыккан сайын искә төшерәләр инде шул рахат. Мин сәхнәгә чыкканда бит әле аны бит күтәреп чыгарга кирәк. Күтәреп кирергә кирәк бу исемне. Онсы да бар. Siz bu isimге бик лаексыз. Шулай бит хөрмәтле башачылар. Инде безнең тапшыруга килгәндә, безнең бик кызыклы тапшыру, бик үзенчәлекле, интеллектуаль дип әйтсәк тә ялгыш булмас, име? Әйдәгез шартлары белән таныштырып узам сезне. Менә бу зур экранда безнең һәр берегезгә 3 рәсем күрсәтеләчәк. Һәм шул 3 рәсемне бер сүз бәйли. Менә шул сүзне сез атарга тиешсез. Аңлашылды? Anlaşıldı. Siz әзер булсагыз, biz Илназардан башлыйбыз. Илназар абый. Әйдәгез әле. Әйе, һәр берегезгә аерым. Барлык игътибар экранга. Бишек, әйбет Bişek var ya. күреп торабыз. Һәм тал. Һәм тал. Mesela buradan beyli. Нәрсә булырга мөмкин кылмам менә бу 3 рәсемдә? Нинди сүз бәйләргә мөмкин? Jır bunda desek biz jırga veriyoruz mı varım üstünde? Юк әле, ул Юк әле. турга килеп җитмәде Килеп әле. җитмәде Монда бары тик сүз генә булырга тиеш. Koyan başlarga taldan başlap bu yakka köşerge meyleme psiden mi? Хоть нәрсәдән башлагыз. Хоть уртадан башласагыз да шул ук бер сүз бәйләүләрне, хоть кырыйдан башлыйсызмы? Шуңа күрә әйдәгез әле Так. бөтен көчегезне, бөтен интеллектуаль ягыгызны Без ярдәм итә алабызмы? итә аласыз, әлбәттә. Ну, файдасы Илназарга булаймы? Ну, ничегрәк ярдәм итәсез бит Шулай ансында? мыни? Әйе. Хотя Агач подсказка. күренә монда, агач бөтен җирдә. Ağaç görünüyor desin. İyi şu. İyi. Тегендә Яна агач песидә монда. агач ни Анында утырышына. бишектә бишектә утыра була инде ул. Бишек була. Да. Юк, бишек түгел. Тагын нәрсә дип беләсез? Урындык, наверное, бу. Юк. Урындык. Ул сүз бу рәсемдә бар. Мин аны әйттем уж. Сез аны утырга Bu тиеш. söz resimde var olsa. Сен күп сүз әйттең просто. Мин аны әйттем инде. İyi. Kadar. Neşeli siz de biliniz. Bardılar. Тал бишек, бишек. Әйе. Песи нәрсә бишеге? Мин җырды уйлаган инде. Юк, җыр түгел. Җыр әсәрләргә без инде икенче турда күчәбез. Ә монда бары тик сүз генә, бер сүз бәйле. Бу сүзне без әйттек. Азат та әйтте, мин дә әйттем, сез үзегез дә әйттегез аны. Tol bişek что ли? Yok bitindi. Шуның берсе. Şunun birisi. Ике сүзнең берсен әйтергә тиешсез. Tal. Дөрес. Илназарга 1 балл дуслар. Әйдәгез алкышлыйк әле. Менә бит. Аха. Ничек авыр булдымы? Әзрәк башны уйлатырга инде, әйме? Әйе, башны эшләтергә кирәк. Әйе. Таушы бишеге бар, талы бар, һәм песи бар. Ничек алганларга була? Песи нишәп тал булды икән ди. Юк, тал
яз күні Талда песияр баранда теге. Шуңа бейләгәннәр буларны. Хәтерлисеңме? Мен аны дөрес аңладым, әйткәндә аңладым. үзем дә ничектер җырга бәйле, тал бишек дигән җыр дип сразу уйлаган шул идем. Ие. Һәм инде без әкренләп Гөлсерин Абдуллинага күчәбез. Гөлсерин. Гөлсерин нәрсәләр күрәсең монда? Җир. Җир, җиләк. Аха, җиләк. Һәм Кайын җиләгеме? юк, Bir сүз. бер сүз. Бер сүз. Bir сүз җитә. Бер сүз җитә. Нәрсәсен карап? Әйдәгез уйлап Шул җиләктер инде ул. Җиләктер инде. Җиләк, дөрес. Менә бит ничек тиз арада Гөлсерин Абдуллина 1 балл алды үзенә. Менә бит Гөлсерин Абдуллина 1 балл. Азат. Ток. Ток. Шешек. Шешек, күлмәк. юл. Бу күлмәк бар. Әйе. Һәм ак күлмәк. Туй күлмәге. Бүтән сез җырга бәйләнгәнме? Әйе, җырга бәйләнгән. Әйе. Гөлсерин ана сән ярдәм итә Азат. Монда шешек. Монда шешек. Әйе. Юлда монда менә болында Нәрсә шешекләр. дип әйтәләр? Менә юлга чыкканда нинди юл телиләр? Ак. Әйе. Туй күлмәгендә нинди күлмәк кирәк? Ак. Һәм шешкәләрнең нинди була тагын? Нинди? Агы була. Димәк, Ак. дөрес, Азат Абитов. 1 балл. Менә бит. Ә юлда полосасы да ак икән. Әйе, ак юллар дип әйтәләр, әмма ак юл сиңа дип бик күп ишеткәнем бар. Һәм инде без әкренләп шулай ук Илназарга күчәбез. Илназар абый диергә дөресрәк булыр инде, чөнки Илназар дигәнә агач тел диергә мөмкиннәр. Шуңа күрә Илназар абый дип әйтим әле мин. Аны абый дип әйтер сен, Ильяшны белгәнен белсәң, Ильяш булган. Әйдалшы Илназар дип әйтәсең. Ярый, сөйләштек. Ша Илназар гына дип әйтим әле. Сез мине агач тел дип әйтмәгез, әйме? Без үзебез сөйләштек. Бу бик кызыклы, дөресен генә әйткәндә. Миңа калса бу сезгә бик якын темадыр, ирод буларак. Шулай да. Ага, шулай. Бу, значит, зодиак буенча что ли? Юк. Юкмы? Юк. Хотя бы. Менә Nissan машинасында нинди Ниссанда әйе. Ягуар бар. Әйе, монда Jaguar, әйме? Жук. Жук бар да. Аха, һәм Бу антилопа мы? Антилопа. Газель? Газель. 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 Да. Димәк, сүз нәрсә? Машина? Машина маркалары, әйме? Машина маркалары да. Дөрес, Илназарга 1 балл. Менә бит ничек тиз булды бу юлысы, әйме? Ага. Әкренләп шулай җайланып киләбез, шумарып. Аха, Гөлсерин. Так, күз, шеш, виз. Бусы кодак Бу менә? кодак, бу кодак. Тишу формасындадыр инде бу. Кодак, керфек һәм колак. Нәрсә Алка? бәйләргә, әйе. Алка? Алка түгел. Кодакны нәрсә эшләтәләр? Сугалар. Тагын. Кодакны. Әйе, тагын. Күзне ничек итәләр? Күз белән нәрсә эшләр? Юмалар. Тагын. Ашалар. Юк, тагын. Ашып Аның йомар. бер сүзе бар, кызык кына. Мен ул сүзне кулланым, ләкин монда Татарстанда кулланалар ул сүзне. Күзне нишләтәләр? Керфек кагу дигән, әйе. Һәм Колак кагу буламы инде? колак кагу була. Фразеологизмнарга керә инде бу. Кагу буламы инде бу? Дөрес, кагу була. Гөлсерин Абдуллинага тагын 1 балл. Менә бит. Ага, киттек Азат. Менә бит синең рәсемнәреңә дә килеп җиттек. Туак. Туак. Монда безнең шей. Салкын шейдер инде ул. Әйе. Бузлы. Прям бузлы. Монда салкын. Кыш. Су. Зәңгәр күл дип әйтәгән һәм салкын шундый кыш. Нинди сүз бәйли буларны? Бу бик җайлы. Салкын. Дөрес, салкын. Менә бит Азат Абитов тиз арада гына 1 минутта үтмәде. Азат Абитовка алкышлар. Быз. Мидә баша быз уйлагайма. Һәр бер катнашучыда 2 балл һәм без алга таба атлыйбыз.
Шулай итеп, икенче турга да аяк бастык. Икенче тур безнең бик кызыклы булырга охшый, чөнки безнең ясалма интеллект ярдәмендә безнең бик күп рәсемнәр төшереләчәк һәм шул рәсемнәрне сез инде утып алырга тиеш булачаксыз. Сез әзер булсагыз, без икенче турды башлыйбыз. Әйдәгез әле икенче турны без Азат Абитовтан башлыйбыз, әйме? Әйдәгез. Азат Абитовка хәзер бик шундый катлаулы рәсем булачак. Белмим инде ничек җырып чыгарсың, Азат. Юл рәсеме. Белмим. Biz boşabızsın. Аха. Аха. Кәҗә һәм сарык. Әйе. Кәҗә белән сарык шул. Әкияте. Әкияте. Дөрес. Искиткеч. Менә бит Азат Абитовның интеллект ягын инде көчле, әйме? Кәҗә белән сарык күрә дә, кәҗә белән сарык. Әйе. Бала чагында әкиятләрне бик каты яраткан безнең Азат Абитов. Зур алкышлар. Аха, Гөлсирин. Хәзер сиңа да бик катлаулы дип әйтмәс идем, ләкин уйландыра торган рәсем булачак. Ул җырны инде сезнең укытучыгыз да җырлый. Шуңа күрә Туй күлмәге кигән кызам, көнләшепләр үләләр. Sen de nasıl bu? Әйе. Поздравляю. Туй күлмәге бер көнлек мәй. Туй күлмәге гомерлек. Гөлсирин Абдуллинага бер бал. Афәрин. Илназар абый, ничек хәлләрегез? Yaxşı barsın. Яхшымы? Әйдәгез. Мәкальне мин гел кулланам. Үзебезнең гаиләдә дә, үзебезнең командада да дип әйтик. Yorganına karab ayağını suzlayan. Дөрес. Каралы. Дөрес. Менә бит ничек җайлы гына бара безнең икенче турыбыз. Алла! Була җиңел булыр дип бер дә уйламаган идем, чөнки катнашучыларыбыз безнең нәкъ менә шул икенче турда әзрәк мык килә башлар. Монда карагыз ничек җайлы бара. Ярый, Азат, киләсе рәсем сиңа булачак. Миңа менә. Әйе. Карлы миләш, Коелмаган тәләгәшләре. Син миңа җырламыйсың, зәҗдәс түгел име? Тагын уйлап кар. Буны бу җыр, дөрес, бу Бу җыр. җырдыр Әйе. инде. Тагын инде шундыйрак җырлар бар. Мен геологияны бик начар беләм, бу миләштер бит. Бу Или безнең баланны бу. шие. Şiye mi? Şiye. Ola bu iş. Кышкы шие була инде, әйе. Әйе. Ничек җырлана? Кышын җырлана. Әмма күрмин. Шул син карларны да җитәкләшеп аккан карларны да мин бит сиңа бүген сөям дидем. Кыш көнендә пешкән шиям дидем. Менә бит Азат Абитов бер бар. Киләсе безнең рәсемебез Гөлсирин Абдуллинага. Гөлсирин. Әтәш мингән киртәгә. Әсәр. Тагын. Бер генә сүз дөрес түгел Гөлсирин. Бер генә сүз. Шитәнгә. Шитәнгә. Менә бит. Бездә киртәгә. Ateşka повестки geldi ya. Әтәш мингән. Армияга киттергән. Шитәнгә әсәре. Шулай дип әйтеп торганнар. Аха, Илназар абый. Карагыз, ничек без тиз барабыз, әйме? Акыл ияләре булгач, менә шулай ул дуслар. Sana kaku. Түгелме? Әйе. Sana tağlarını. Sana kekük, sana yıllarını, Илназар бер бал, менә бит. Безнең икенче турыбыз шуның белән тамам. Безнең шулай ук әлегә барысында да 2шәр бал. Шуңа күрә 3нче турны без тагы да катлаулырак эшләргә булдык. Чөнки безгә җиңүчене билгеләргә кирәк. Ә монда бөтенесе дә бөтен әйберне белә. Шуңа күрә әлегә пока сезнең белән кызык түгел әле. Бөтенесен дә беләсез. Шуңа күрә 3нче тур тагы да катлаулырак була. Дуслар, безнең инде барыбызда да 2шәр бал булгач, безгә хәзер шундый тагын бер сорау булачак сезгә һәм кайсыгыз тизрәк һәм оригиналь итеп җавап бирә, шуңа 1 бал булачак. Сөйләштекме? Барлык игътибар экранга. Минем беләсем килә, нигә кешеләр кошлардан сыерчыкларга гына оя ясыйлар. Кошлардан сыерчыкларга гына Әйе, уя ясыйлар. Нишләп чүпчекларга юк? Үзләренә оя ясамый. Шуның өчен. Ну, башкалар тоже ясамый. Ну, дөрес, әйе, монда төп максат дөрес әйтүдән түгел, ә кызыграк. Барлык фантазияларыгызны кабызып. Әйдә Азат, асыл Әйдә Азат. Бүтән фантазияңны кабыз әле. Бишәр мине башлыйбыз менә. Әйе. Чөнки Һәм без аннан сөйләячәкбез кайсыгызда оригиналрак булды. Һәм Белмим. аңа 1 бал истибез. Чөнки
Так, нишек әле сорау? Нишәп кышлардан Нишләп, сыерчыкларга гына? нигә кешеләр кошлардан сыерчыкларга гына оя ясыйлар? Калган кошларның өйләре уже бар. Шулай дип Шуңа уйлыйсың, күрә. шулай дип җавап кайтарсың. Шулай дип кайтарсың. Ярый, Илназар абый. Сез ничек уйлыйсыз? Үзегезнең менә балагызга ничек җавап кайтарыр вообще, идегез? а? Менә сездән үзегезнең балагыз сорый иде. Менә нишләп шулай икән ул дип. Сез ничек җавап кайтарыр идегез? Так, былай әйтер идем дә, бәлкем. Берничә вариант бар бит инде алар. Әйе. Сыерчыклар, алар безгә бәхет китерә, да, аннан соң алар сукландыра торган, Кошлар. кошлар, ие. Аха. И алар чыгып китәләр, уйс ташлап, йортларын, аннан соң кире кайталар. Яз, ну, менә яз. Шулай ук китте. Әйе, әйе. Менә шуңа бәйләнгән дип дисем килә. Сез шулай дип җавап Шулай әйтер кайтарасыз. инде. Гөлсерин, әйдәле тагын, бәлки тагын җавапларың Әйе. бардыр синең. Менә миңа калса, сез дә Сылуга әкият сөйләп йоклатасыздыр, бит безнең кеше килде. Монда бит инде бөтен фантазияны кушып, әллә нәрсәләр уйлап чыгарып сөйлибез балаларга, әйме? Әйдәгез әле менә нәкъ шуның кебек, әкият сөйләгән кебек, менә бу балага шул сорауына җавап кайтарабыз. Чөнки сыерчыкларда гына акча бар, һәм алар ипотекага квартира алалар. Алалар. Менә бит Гөлсерин Абдуллина нинди оригинал җавап эзләп тапты. Һәм әлбәттә без Гөлсерин Абдуллинага тагын бер балл истебез, дуслар. Поздравляю. Һәм шулай итеп, рәхәтләнеп, җайлы итеп кенә без инде үзебезнең соңгы турыбызга да аяк бастык. Соңгы турыбыз безнең тагы да кызыклырак булсын өчен, без сезгә 3 эчемлек әзерләдек. Ул 3 эчемлекнең арасында берсе аерылып тора. Үзенчәлеклерәк була аның тәме, чөнки ул бәлки рассол булырга мөмкин, дашырак бульоны булырга мөмкин, әйме? Һәм шул кемгә эләгә, ул инде сер бирмәскә тиеш. Без эчәбез. Әйе, эчәсез дә һәм елмайып кына карап утырырга тиешсез. Иштем юлда килгән яме? Ярый. Без ул кешене белмәсәк, отмасак, ул кешегә без бу 3нче турдан соң тагын 3 балл өстибез. Менә бит. Шуңа күрә сиздермәскә тырышыгыз. Һәрбер җавапны мин инде сезгә бүген сорау бирәчәкмен һәм шул сорауга әйе, ләкин юк дип кенә җавап кайтарырга кирәк булачак. Җавапны кайтарасыз һәм эчеп куясыз. Сөйләштек? Җавапны кайтарасыз, ишеп куябыз. Әйе, әлегә ярамый. Беренче сорау безнең 3нче турда менә шулайрак яңгырый. Әтәчләр кычкырганда үз тавышларын ишетми. Бу дөресме, дөрес түгелме? Гөлсерин, син ничек уйлыйсың? Дөресме, дөрес түгелме? Әйедер. Үзләренең тавышларын ишетмиме? Әйе. Азат, Юк, иште. ишетә дип уйлыйсың? Аха, Илназар абый. Ништеп әйтим икән? Вариант калмады монда диген. Юк, интересно монда әвәлнәде мин бер иштәпнәдә. Монда кәрим юк әле. Давай шулай булсын, ишетәдер дип әйтик, да. Ишетә дип уйлыйсыз. Димәк, Шулай дөрес түгел. Димәк, әтәчләр кычкырганда үз тавышларын ишетми дигән сорауга сез дөрес түгел дип җавап Юк, кайтарасыз, ишетә димме? була. Юк, ишетә. Дөрес дип җавап Әйе, кайтарасыз. ишетә. Аха. Син дөрес түгел дидең, әйме? Ишетә дип уйлыйм мин тоже. Ишетә дип Әйе. уйлыйсыз. Сез димәк, барыгыз да дөрес дип җавап кайтарасыз. Юк, мин Ул ишетмим. ишетмәй. Син ишетми дидең. Гөлсерин, менә бит, Гөлсерин инде ул дуслар. Гөлсерин Абдуллинага 1 балл. Менә бит. Әйдәгез эчемлекләрне ишеп куегыз. Ишебездә. Әйе. Эчегез. Гөлсерингә эләкте бугай. Юк, Илназар абыйга эләкте микән? Бик сәер генә утыралар. Ой, караганда Азат та бик сәер утыра. Юк, мин әйттем бит, рульда килдем дип. Ярый. Без инде 3нче турның 2нче соравына да күчәбез, дуслар. Һәм 2нче сорау. Алмаз ташы янмый. Дөресме, дөрес түгелме? Алмаз ташы Алмаз янмый. ташы янмый. Янмый дип яз. Шул дөресме, дөрес түгелме? Әйе, Янмый. Янмый дип уйлыйсыз. әйе. Гөлсерин. Белмим. Янмый, давай, янмый. Янмый дип уйлыйсыз, әйме бу? Әйе, янмый. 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 Димәк, безнең катнашучылар өчесе дә алмаз ташы янмый дип җавап кайтардылар. Дөрес җавап алмаз ташы яна. Менә шулай. Берегезгә дә бал юк инде бу. Шулаймыни? Бу кагыйдә. Берегезгә дә бал булмады кызганычка каршы. Ярый, сез ишеп куегыз тагын бер тапкыр. Аны һәр җавап сайын ишеп куярга кирәк булачак. Бер-берегезгә карагыз сез. Реакцияларны карагыз. Ничегрәк? Синкә шулкмы? Шулык.
Дикәнне. Ярый, үшінші сұрау. Чикагода хайваннарны түрмеге отыртырған мүмкіндер. Шул дұрыс мы, дұрыс түгел ме? Бұл ойлап қарағанда ғылмен реал әбір түгел бітін деймі. Бізде бітінде бірсе де хайваннарны түрмеге отыртмай. Мына Чикагодан Бұл Чикагода? Әйе. Бұл Бұл Чикаго. бітінде күршауыл. Ол Америка Бұл адамдар. күршауылда. Меға қалса әйе. Отырталар деп ойлайсыз. Отырталар. Да. Көрсек, отырталар. Міне бет, бұл сұрауға барысы да дөрес етіп жауап қайтарды достар. Хам шулай барысына да бірішер бал. Отырталар екен шынанда. Әйдегіз. Білесіз бі қошан отырталар? Қошан? Кейбітлерден бірер нәрсе Ұрласалар. ұрласалар. Ансы естім мен анысын. Отырталар да Да, қоялар шулай екен. керек. Міне бет. Шулай достар. Американда. Чикагода. Ярый, дүртінші сұрау. Никтофилия қараңғылықтан қорқу. Шул дұрыс мы, дұрыс түгел ме? Никтофилия қараңғылықтан қорқу. Никтофилия деп аталады елер. Никтофилия. Давай менің жауабысын дұрыс түгіл. Дұрыс түгел деп ойлайсыз, ярый. Азат. Не сеп аталайды әлі. Даның башқа түрлі бай есімде. Әйе, меға шой кажется. Әйе, Аха, дұрыс түгел. Дұрыс түгел, көрсек. Ана бүтән есім бар шекел шо. Давай дұрыс түгіл. Мен білмеймін. Гүлсерин біздің иреме құшыла менде. Деген табынарда. Мен енді иреме құшыла менде. Гүлсерин де бүгін бұл сұрауға ирене құшыла. Хам бек дұрыс ішлей. Шынки шыннан да дұрыс түгел. Никтофилия түгел. Ялғанан. Бірәбет. Ішіп қойғыз. Мен теге тамада шекелейме. Ішіп қойғыз, ішіп қойғыз. Хам бешінші сұрау. 8 аяқның 9 баш мейі бар. 8 аяқның. Осьминог. Бар, Осьминог. Туғыз. 9 баш мейі бар. Дұрыс па, дұрыс па? Бар. 8 аяқны. Деген ана 8 ояқ. 9 баш мейі бар дейлер. Юқтар. Yok деп ойлайсыз? Юк деп ойлайым. Yok деп Башы ойлайсыз. зор бит, аның бардыр. Бардыр деп ойлайм. Сен Башы зор бардыр. бит. Сен бардыр деп ойлайсың. Ярый, һәм Илназар абый бар деп ойлайм. Yok деп ойлайм. Юк деп ойлайсыз. Шулай итеп, хөрмәтле безнең яраткан тамашачыларыбыз 5нче сорауга дөрес итеп бары тик бер генә кеше җавап бирде. Ул да булса Гөлсирин Абдуллина. Менә бит. Что-то миңа бүген карталар. Бар әйе. Башында бер дә 8 аягына бер шәрдән Шуннан да башы зур 8 муен кемәле. 8 аякның шуннан да башы зур. Шуңа күрә 9 баш мие бар дөрес. Гөлсирин, син нык акыллы кеше икәнсең. Менә бүген Әйттем бит, әйттем бит. Аңлыйсызларым. Biz birleştik burası şu an bitmiyor. Әйе, ансы да бар. Молодцы инде. Сез зур куясыз хатын кызларга. Дуслар, без инде балларны санаган арада кемдә шундый үзенчәлекле эчемлекне белергә тиешбез. Әйдәгез әле тагы бер тапкыр эчеп карыйк та, һәм инде билгеләргә тиешбез кемдә үзенчәлекле эчемлек. Кем Илназар абыйда дип уйлыйк, кул күтәрегез. Берсе дә Илназар абыйда дип уйлыйм. Ярый, кем Гөлсирин Абдуллина да дип уйлыйк. Ярый, кем Азат Абитов та дип уйлыйк. Юктыр, ул постоянно ишеп тора. Ярый, хәзер инде үзенчәлекле эчемлекнең кемдә икәнен без билгеләргә мөмкинбез. Шуңа күрә кемдә? Әйтегез. Синдә Синдәме? Bilmiyorum bir de şey. Şey sizdə? Minде şey. Ярый. Гөлсирин, синдә нәрсә? Белмим, ул ролтынмы шунда. Ашып карыйм, билем дип торам. Соевый соус анда. Менә бит Гөлсирин Абдуллина. Гөлсирин Абдуллина. Соевый соус темнерәге бит ул. Бу иде нәрсә? Ана нәрсәдер кушканнар, нәрсәдер кушканнар. Ярый, Азат, синдә нәрсә иде? Şeydi. Şeydi. Рәхәтләнеп ишеп утыралар әле. Безнең татар халкы шәй ярата, шуңа күрә без инде белеп салдык. Biz инде әлбәттә Гөлсиринне дөрес билгеләгәч, Гөлсирингә бал кызганычка каршы булмый. Гомуми балларга килгәндә, Азат Абитовта 6 балл, Илназарда 6 балл, һәм Гөлсирин Абдуллинада 9 балл. Шулай итеп, бүгенге тапшыруның төп җиңүчесе Гөлсирин Абдуллина булды. Гөлсирин, чын йөрәгемнән котлыйм. Мин дөресен генә әйткәндә, Гөлсирин белән без бик якын дуслар. Шуңа күрә без Гөлсирингә мин инде җанатар булып тордым. Һәм инде нәрсә әйтәсем килә, безнең булай гына да түгел, безнең бәләки генә бүләгебез дә бар сиңа, шундый сын. Миңа калса, сезнең фатирыгызны бик матур итеп бизәп торыр.
Гүлсерин, бусын синекі. Міне бит достар, бүгінгі тапшырының жеңешесі Гүлсерин Абдуллина болды. Әйінді біз сіздің білән келесі тапшыруға теклем құшлашабыз. Пока-пока. Пока.